TMTV. Сәлем дуслар. Шын қыш аяқ басқан. Қарлы шимбә кешінде сізні экраннар алдында мен Диана Тажидинова сәлемлейм. Сәлемләгәч, әлбәттә бүгінгі темабызда игълан итәм. Резидентларыбыз белән тормыш бумеранг фразасы хакында сөйләшербез. Аларның тормышында бу гыйбарәт туры килерлек ситуация булганмы? Хәзер белербез. Ни кызганыч, бер резидентыбыз белән сау булашырга туры килә. Әлеге клипны хит-парад кысаларында соңгы тапкыр тыңлабызык. Бәхетлеләр туа диеп язда, сыерчыклар кунап сайрый талда. Мин гашыйкка шулады еламын, күзен кысып көлә күктә айда. Рәхмәтлемен һәр туасы таңга, әтиәни якыннарым янда. Бәхет өчен тагы ни кирәксең, шатланам мин рәхәт булгач җанга. Рәхмәтлемен һәр туасы таңга, әтиәни якыннарым янда. Бәхет өчен тагы ни кирәксең, шатланам мин рәхәт булгач җанга. Татар эстрадасында җырчылар күп дип зарланалар. Әмма тур клипларны барыгызның да карыйсы килә. Ягез, берсен карабызык. Көзге кебек тип-тигез юллардан текәр җибымда мин җилдерәм. Барсы белән ғарур исәнләшеп, башым кагып сәламнәр бирәм. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җиплүләре минем кулларда. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җиплүләре минем кулларда. Миңа Минимуллин диеп түгел, Гази Нурыч диеп дәшәләр. Начальниклар барсы кул астында, тыныч кына эшли бирәләр. Без ясаган диван урыннарда матур машиналар төзелгән. Сабыйларга шатлык өләшәбез, барысы да рәхмәт йөзеннән. Гази Нурыч диеп дәште хуҗам, уяндым да киттем йокымдан. Эш урыннарымда арып китеп, йоклап китеп дөньям онтылган. Урамда гөжли генә халык, плакатлары тотып басканнар. Минем мескен Лада семерканы эвакуаторга бит салганнар. Хыялы егет яңагына, айныгандай булдым төшемнән. Башны аска идем уйлап торам, китәм инде диеп төшемнән. Хуҗам шул чак дәшеп алды мине, кулга затлы ачкыч тоттырды. Әнә тегәр җип синеке диеп, яхшы эшең өчен затруды. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җиплүләре минем кулларда.
кулларда. Барысы да күзгә карап тора, җипроләре минем кулларда. Җипроләре минем кулларда. Венер Нургалиев тормышыннан бик ачык мисал китерде. Корбан гаетендә мәчеткә барып мохтаҗларга хәер биреп кайткан идем. Ялар беткәч, эшкә килсәм, вазифамны күтәргәннәр икән дип сөйләде. Тормыш бит ул мугҗиза дип җырлаучы Венер. Buzlarında batata iken tırmış Kilgensin iken bu jirge Yanıp yaşarga tırış Tuldırsa da, yandırsa da Tırmış bit ol muğjiza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep gize Tuldırsa da, yandırsa da Tırmış bit ol muğjiza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep gize Yaxşısında, yamanında Kürsete ul koy vakit Kimlersin tuygan iken Bu dünyаны yaratıp Tuldırsa da, yandırsa da Turmuş bit ul muğjiza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep gize Tuldırsa da, yandırsa da Turmuş bit ul muğjiza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep gize Şekke kalsın işin Jirne bizeni kırak Kışlarda bit yollar yara Dışarıga büyük yırak Tungırsa da, yandırsa da Turmuş bit ol muğjiza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep gize Tungırsa da, yandırsa da Turmuş bit ol muğjiza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep gize Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep gize Dünyanı inglep gize Җырчыны яки җырны ошатсагыз, 13-20 номерына тавышлар юлларга онытмагыз. Кем беренче булуын сез генә хәл итәсез, дуслар.
Ömrüm bari senin bilen beylendi Seni şıratkan günden benim turmuş Akiyet dünyasına eğlendi Hayalımda yürgen sultanım sen Sen bitmeyene yazmış bu lege Turmuşumda nurga kumgen üçün Üzülüp süyen bağrım meni seni Hayalımda yürgen sultanım sen Sen bitmeyene yazmış bu lege Turmuşumda nurga kumgen üçün Üzülüp süyen bağrım meni seni Üzülüp süyen bağrım meni seni Шулпан Ахмаджанова бу төшенчәгә ышана. Ләкин җырчы кешеләрнең яхшылыкка яхшылык белән җавап бирә алмауларына ачулана. Ашка таш белән атарга ярамый диде Шулпан. Минем өчен чиксез зур шатлык Нурлы караш киңәш акыл сүзе Күңел өчен үзе бер сафлык Әтияни назын тыйып яшәү Бәхетемнең зурдан зурысы Йөрәгемдә сезнең өчен яши Хөрмәтемнең чиксез олысы Озын гомер сәламәтлек телим Ямле булсын һәр бер көннегез Күмелмәсен еллар авазына Чәчәк атсын тормыш гөлегез Әтияни назын тыйып яшәү Бәхетемнең зурдан зурысы Йөрәгемдә сезнең өчен яши Хөрмәтемнең чиксез олысы Гөрләп, яшигәле җырлап Урын түрдән күңел түрендә Әлдә ярай сез бар диеп һәр чак Кабатлыймын менә бүгендә Әтияни назын тыйып яшәү Бәхетемнең зурдан зурысы Йөрәгемдә сезнең өчен яши Хөрмәтемнең чиксез олысы Әтияни назын тыйып яшәү Бәхетемнең зурдан зурысы Йөрәгемдә сезнең өчен яши Хөрмәтемнең чиксез олысы Хөрмәтемнең чиксез олысы
Илдус Валиев башкаруында кайтабыз да китәбез җыры беренчелекне яуласын дисәгез, тавышлар юллагыз. Шулай ук Илдус өчен безнең рәсми сайтта да тавышлар калдырып була. Яшьлек тавышы хит парадында барысы да сез тамашачылардан тора. Başkasını aldın mı? Aldım inде aldım. Әненің банкаларын алдың mı? Vallahi unuttum. Тамырларыбыз авылдан, biz авылда үскәннәр. Матур тормыш бәхет тиеп, тик авылдан киткәннәр. Матур тормыш бәхет тиеп, тик авылдан киткәннәр. Китәбез дә, кайтабыз да китәбез. Аллама син кешемесин, китеп, кайтып, гомерләрне үтәбез. Китәбез дә, кайтабыз да китәбез. Аллама син кешемесин, китеп, кайтып, гомерләрне үтәбез. Әти әни туганнар дип üzülüp tura üzek. Janға дауа bulsun üçün, avul havası kirek. Janға дауа bulsun üçün, avul havası kirek. Kitəbiz də, qaytabız da kitəbiz. Allah'ıma sin kişimizin, kitib, qaytib, gümürlərini üttəbiz. Kitəbiz də, qaytabız da kitəbiz. Allah'ıma sin kişimizin, kitib, qaytib, gümürlərini üttəbiz. Қайда жүрсәк, нишләсәк тә, күңел һаман авылда. Хәтта жырға да салабыз, сагынуыбыз хакында. Хәтта жырға да салабыз, сагынуыбыз хакында. Kitəbiz də, qaytabız da kitəbiz. Allah'ıma sin kişimizin, kitib, qaytib, gümürlərini üttəbiz. Kitəbiz də, qaytabız da kitəbiz. Allah'ıma sin kişimizin, kitib, qaytib, gümürlərini üttəbiz. Allah'ıma sin kişimizin, kitib, qaytib, gümürlərini üttəbiz. Kitəbiz də, qaytabız da kitəbiz. Allah'ıma sin kişimizin, kitib, qaytib, gümürlərini üttəbiz. Bankalarını atıp qaytırız, yaramı? Чираттагы резидентыбыз Илнур Мөфтәхов. Аның фикеренчә, үзең ничек яшисең, тормышыңда шулай корыла. Аллага шөкер дип, бер кемнән дә ярдәм көтмичә, үз-үзеңә ышанып яшәргә кирәк ди ул. Булып килсәң, үзем сиңа гөлләр булырмын. Тормышыңа гомерлек ям булып, тулы
чәчәк атармын, яшәү биргән бәхетем дип, сине атармын. Адашып бар йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Адашып бар йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Жылы яңгыр булып килсәң, үзем сиңа гөлләр булармын, тормышыңа гомерлек ям булып тулармын. Адашып бар йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Адашып бар йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Раил Гизатуллин гади мисал китерде. Башкаручы кечкенә вакытта бер әбигә авыр сумкаларын өенә кайтарырга булыша. Ә икенче көнне исә аның үзенә булышалар. Велосипедым бик авыр иде. Шуны өйгә алып керергә булыштылар ди ул. Раил башкаруында шигырь җыры өчен 1320 номерына тавыш 119 кодын юлагыз.
Эх, нәнәйем дип җырлаучы Айгөл Миндияров фикеренчә, ни генә эшләсәң дә ул сиңа кире кайта. Яхшы итеп башкарсаң, яхшы килеп чыга. Ә инде ярамаган тагын дип кенә эшләсәң, сиңа шулай ук әйләнеп кайтырга мөмкин дигән фикере белән уртаклашты Айгөл. Ниһаять беренче эшлеккә дә килеп җиттек. 3нче урынга лаек җырчыны каршы алыгыз. Тормыш бумеранг икәненә тулысынча ышанам дип белдерде Илнар Акрамов. Аның мисаллары мәхәббәт темасына, шуңа әйтеп тормыйм дип белдерде җырчы. Экраннарда ник утым сүнде җыры белән Илнар Акрамов. Хит парадыбызның көмеш медаль иясе сезнең экраннарда.
көзге яңғыр тіптен қалған бұл ұрамда шақтай көп сірлер жайылғандар не құттың сүнде тәрәзіңді янмады үзіліп күтсәм де әлі ятларға тияр болдың шушы қараңғы мезгіллерде бұлыт қаплаған яқты айна салқын желлер бәғірге өтті тәрәзәңді от янмаса да шашқын көңіл бары бір күтті Эшләнгән игелеккә дә, кылган начарлыкка да барысы да әйләнеп кайта дип белдерде Рамиз Галиев. Җырчы мәктәптә булган вакыйганы искә алды. Иптәш малай дөрестә бик җиңел сорауга җавап бирә алмады һәм икеле алды. Мин аннан килдем, ә икенче көнне үзем икеле алдым дип елмайды Рамиз. Абсолют лидерны каршы алыйк, игътибар экраннарга. Yakta yıldızlar yıraqqa dәшә Barda yakında sina yanəşə Xiyal qanatı üssəyin nərdə Turmuşqa aşa Biyik köklərdə Bəxtin əniyin nurlansın Kişər yılğan yıraq yol olsun Sözlərindən şerbət daralsın Düşmanların dost bolup kalsın Yüreğini tınla xıyallarına Şınlaşsın yaktı oylarda Yazmışına bugün özün koca Barısı da senin kollarda Көктен қарасам Барда бір ұшта Bu dünya bu jir Өзі тамаша Изгі қияллар Ашар тұрмышқа Барсы да болыр Көклер болышса Бәхітіңнен ең нұрлансын Кешер йылған ерақ yol алсын Сөзлеріңнен шербет таралсын Düşmanların dost болып қалсын Yüreğini tınla xıyallarda Şınlaşsın yaktı oylarda Yazmışına bugün özün koca Barısı da senin kollarda Pa-pa-pa-para-param Pa-pa-para-param Pa-pa-pa-para-param Pa-ra-ra-ra-param Xıyal qanatı Örülsün көкке Үш қиялыңда бар биікlikке Сөю ярату кел ғымірлікке Бізнің көңілге Дәртлі йөрәккә Бәхітіңнен ең нұрлансын Кешер йылған йырақ yol алсын Сөзлеріңнен шербет таралсын Düşmanların dost болып қалсын Yüreğini tınla xıyallarda Şınlaşsın yaktı oylarda Yazmışına bugün özün koca Barısı da senin kollarda Pa-pa-pa-para-param Pa-pa-pa
Па-па-па-парам-парам. Парарарарапарам. Hey! Яшлек тавышы хит парады нәтиҗәләре чыгарылды. Хәзер сау булашабыз, киләсе атнада очрашырбыз. Яңалыкларны, төрле премьерларны безнең социаль шелтәрләрдә күзәтеп барыгыз. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.